Sizden hürmetli radyo dinleyicilerimiz ertangi şey Bulgar radyosu hem мәңгілік tema. Yıl sayın kelip jita turgan tema. Әйе, мәктәпкә тиздән дуслар. Инде августның 2нче яртысы һәм безнең радио тыңлаучыларыбыз да үзләренең фикерләрен юллыйлар. Без сөйләшә башлаган идек балаларны янәдән хезмәткә тарту. Такта сөртү, идән юу, гөлләргә су сибү һәм башкасы. Менә безнең Октябрьский шәһәреннән Дания исемле радио тыңлаучыбыз менә мондый фикерен язып юллаган. Эшли идек, без эшли идек. Ул мәктәп бакчасын утау дисеңме, идәннәр юу дисеңме, ел ахырында классларны җыеп, юып, тапшыру дисеңме, барысын да эшли идек. Беребез дә имгәнмәдек, киресенчә эшкә өйрәнеп үстек. Әле балага эш кушарга куркып торалар. Имеш психикасы бозыла. Ярамый имеш. Шуңа күрә бер эштә эшли белми алар. Эшләтсеннәр тагын бер тапкыр дигән. Мәктәптә хәтерлисезме шундай бер бар иде, теге укытучы килә дә. Кем бүген дежур? Чүпрәкне юшлатып алып килә дип әйтә берәрсенә. Шәлпидә югала ул. Юк, менә бу канунны кертергә җыеналар дибез, әйме? Менә мәсәлән, менә мәсәлән авылда балалар практикага йөри мәктәпкә. Җәйкеде практикага йөриләр, шубутыйлар, су сибәләр, анда бакча эшләре эшлиләр. Әйе, ник бу канун нәрсәгә соңлайса? Эшләтәләр бит. Ә шәһәр балалары нинди кая бакчада эшләтәсеңме? Соң менә бу канун барлык мәктәпләргә дә кагылачак бит инде. Шәһәрнекеләр дә эшләячәк, авылдагылар да эшли. Тиздән балаларга үз мәшгуль дигән ачарга туры килмәгә әйтәгә. Баксус кабинет. Син бәлә күбрәк эшләгәнсең, салымың күбрәк килгән.